Selam dostlar, biz bugün Mamadыш rayonunun Jiri avılında. Biri de bugün kreşinlerinin tradisiyon beylemi Pitrauza, hem ul naq jeyinin ortasına doğru gire, hem elegi beylemge bağışlangan köp eğitimler hem hibereler de var. Şularının birisi Pitrau jitti, jey bitti. Şundan da Pitraudan sagadette kuşlar da sayramı, bokalar da kışkırmı, hem ormanlarda jilek jimişler, hem sibirkiler ırgire. Bugün biz sizge beylemnin en matır bizgillerin, hem kreşin medeniyetinin üzünçeliklerini көрсетебіз. Gittik. Возрожденный более 2 десятилетий назад, за эти годы стал близким сердцу каждого жителя республики, общекультурным достоянием нашего многонационального народа. Dostlar, әберіде Pitrau'nun en mühim belgelerinin birisi kreşin şiberuza, hem hazır biz kızlardan alar sahneye çıkkanca alarның his geçirişlerini soracağız. Gittik. Ta ismin? Min Yevdokimova Alena Anatoliy kızı bolam. Alena, nişik әзірлік konkursқа, nende etaplar uzdığız, hem hazır nende his geçirişler senin? Hazırki vakitte qovşaуда, şatlықта, qorqu bütün нәрсе var. Yolalarını öğrendik. Bu yıl 2 etapta da yolalar bizning ko'p, şuna давление deb aytaymi, rushalib aytganda şuna yasadık. Vizitkaga videolar düşürü şulay ko'p vaqtni oldi. Hem şiir yotlab, anda dürüst intonatsiyalar qo'yib, mana shunday etaplarni o'tdim hozirlikda. Bu ipingni sen o'zing pishirding, biz so'raylik, nende sir, bu nende mine yuragingning qaysi ulushini bu ipiga solding? Biride mamamning yordami shulay bek zo'r. Chunki biz ulug'lardan o'zi bizga opitni olamiz. Ул ярдәм итте шуңа, шулай яхшы килешек Аллага шөкер. Рәхмәт, бик зур сен уңышлар телебез һәм җиңерсең дип уйлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Дуслар, биредә шулай кызларның җанатарлары җыелган һәм хәзер кем өчен җаната, шуны тикшеребез. Исәнмесез? Сез бүген кем өчен җанатасыз? Бүген минем кызым катнаша 8 номер белән. Александрова. Ничек әзерләнде кызыгыз, сөйләп китегез әле. Ой, беренче тапкыр әзерләндә бик каушады. Ничек, үзе риза булды. Ел сайын монда килде ул, ел сайын ансамбль белән катнаштык biz монда, Карандаш ансамбле Миндеевский районнан. Ул гел сөенеп, кызыгып, шушыңа карап торадыр ие. И катнашасы килгән ие. Менә кызыгыз бүген җиңсә, аңа нәрсә бүләк итәсез? Шушы җиңү бүләктеренә генә верне. Яхшы, рәхмәт, бик зур уңышлар кызыгызга. Рәхмәт, бик зур. Исәнмесез? Сез бүген кем өчен җанатасыз, шуны әйтеп китә аласыз? Үземнең кызым өчен, Гордеева Илза өчен. Ничек әзерләнде кызыгыз? Ничек әзерләнде инде? Бүген җиңсә, аңа нинди бүләк итәсез үзегездән? Без үзебез бүләк аңар, анасы белән атасы. Яхшы, рәхмәт, бик зур уңышлар кызыгызга. Рәхмәт. Менә сез үзегез татар буларак, менә Pitrau бәйрәменә ни өчен килергә булдыгыз? Күңел ачыргамы яисә керәшен мәдәнияте белән беренче танышыргамы? Мин күңел ачырга килдем. Мин керәшен җырларын, биюләрен бик яратам. Чөнки без керәшеннәр белән бик дус, тату яшибез. И эшләдек бергә, керәшеннәр белән бергә. В общем, яратам мин керәшен җырларын, биюләрен. Менә бүгенге бәйрәмдә сез әле яңа гына килдегезме? Без сагат 7-ләрдә килгән идек инде. Иң яраткан менә Pitrau бәйрәмендә иң яраткан өлеше инде сезнең. Яраткан концертмы, белмим, монда көрәшме? Концерт. Яхшы, рәхмәт, бик зур сезгә бәйрәмнәр белән.
таң атқанша кадәр дәвам итәчәк. Без инде репортажыбызны тәмамлыйбыз. Бу бәйрәм сезгә ошаган дип уйлыйбыз. Һәм сезгә бары тик яхшы теләкләр теләп калабыз. Пока-пока.